Әсхар Шакиров 82 яшь белән барса да, спектакльләрдә рольләрем бар, аларда мине алыштыручы юк дип шаярта. Шуңа эшкә барганда авыру йоктырмас өчен вакцина ясатырга була. Кешеләр белән очрашырга туры килә. Мин үзем турында гына уйларга тиеш түгел. Менә кешеләр белән очрашасың икән, син үзең авырмаска тиеш. Иң зур кешенең ние бүтән кешеләрнең авыруга эләктермәскә. Наилә Гәрәевның улы белән 27 яшьлек оныгы да коронавирус белән авырган. Яшьләр булганга җиңелрәк кичерделәр ди. Үзен саклаганнар. Декабрьдән бирле спектакльләрдә уйнаганы юк. Театр инде минем өем, минем гаиләм дигәндәй. Аралашу җитми. Шуңа күрә шулай куркып яшәгәнче ясатыйм әле дидем. Мәрьям Йосыпова хезмәттәшләреннән яшьрәк булса да, вакцина кадатуны кулай күрә. Туганнары бу чирне авыр кичергән. Туганнарым авырдылар, кияүләр, җизниләр авырып алдылар, бик каты авырдылар, больниста яттылар. Шуңа күрә минем бер дә авырысым килми. 18-нче шәһәр сырхауханәсендә инде 3000-нән артык кешегә прививка ясалган. 3тән бире өлкәннәр. 18-нче үзәк хастаханәдә коронавируска каршы вакцинация ясар өчен бар шартлар да тудырылган. Хәтта ял көннәрендә дә вакцинация ясыйбыз. Көнгә 90-нан артык кеше вакцинация ясата, хәтта предприятиеләрдә күп. Республикада бүгенгә 110 меңнән күбрәк кеше вакцина ясаткан инде. Сәүдә үзәкләрендә дә прививка кадату дәвам итә. Поликлиникалар, алар шул торговый центрлар кизүгә кебек чыгалар. Аларында бер атна, 2 атна кизүдә. Шуңа күрә без сорыйбыз кешеләрне икенче этапка килергә инде шул поликлиникада кем ясады бу беренче этап. Бүгенге көндә вакцина ясату өчен чират юк. Кешеләр мөрәҗәгать иткән көндә ук кадатырга мөмкин ди белгечләр. Алар сүзләренчә, киләсе атнага Татарстанга Спутник вакцинасының чираттагы партиясе кайтырга тиеш. Март ахырында Ипивак коронаны да көтәләр. Шулпан Касымова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттөреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.